Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бурханова. Зейді юл харакеті иминлігі хақында сөйлештілер. Комиссия отырышын район башлығы алып барды. Комиссия отырышында юллардағы иминлікні сақлауға қағылышлы мұхим мәселелер қойылды. 2023 елда Зей районы юлларында 411 юл харакеті болған. Оларда 32 кіші яраланған, 4 ұшырақта кіші ғымыр өзілген. Озған елғы юл транспорт статистикасы білен Зей районы бойынша ЮХИД бөлігі башлығы Рамиль Гарифуллин шығыш жасады. Юл харакетлерінде балалар жарақатлану ұшырақларына олға айырым тоқталды. С начала года с участием детей до 16 лет произошло у нас 5 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 6 детей получили ранения. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года отмечается снижение по всем показателям. Количество ДТП на 3 факта, количество раненых тоже на 3. Район юлларында юл харакеті ұшырақлары алдағы еллар белән чагыштырганда кимрәк булса да, тынычланырга ярамый. Күңелсез хәлләр гадәттә каршыяк полосага чыгып хәрәкәт итү нәтиҗәсендә барлыкка килә. Шулай ук исерек хәлдә руль артына утырган машина йөртүчеләр дә моңа сәбәпче була, ди Рамиль Гарифуллин. Балалар арасында алып барылучы юл кагыйдәләрен искәртү буенча профилактик эшчәнлекне район юл куркынычсызлыгы бүлеге башлыгы Вадим Иванов хәбәр итте. Утырышта шулай ук кышкы чорда юллар чистарту, авыл җирлекләрендә юлларны төзекләндерү мәсьәләләре дә каралды. Киңәшмә ахырында юл куркынычсызлыгы өлкәсендә актив эшләүче оешмалар җитәкчеләре район башлыгының һәм башкарма комитетының рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. ЮХИД инспекторлары тарафынан чираттагы тоннель операциясы узды. Тикшерү барышында 14 юл йөрү кагыйдәсен бузучы ачыкланды. Зейнең ЮХИД хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучы машина йөртүчеләрне ачыклау максатыннан юлдан баручы транспорт чарасын туктатып тикшерде. Билгеле бер вакыт аралыгында барган тикшерүдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуның 14 очрагы теркәлде. 2 шофер куркынычсызлык каешларын электирмәгән өчен административ җаваплылыкка тартылды. 2 очракта ОСАГО иминият таләпләрен үтәмәүләре ачыклана. 8 автомобильнең дәүләт номеры укылышсыз булган. Тәрәзәләре тиешле таләпләр буенча караңгылатылмаган һәм штрафлары түләнмәгән берәр машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылды. Шыкмай авылы халкы махсус хәрби операциягә гуманитар ярдәм җыюда зур тырышлык күрсәтә. Кичләрен мәдәният йортына җыелып, авыл халкы окоп шәмнәр ясый. Иләрендә хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегүчеләре дә бар. Изге күңелле Назим Минхаҗев шушы эшләрне башлап йөрүче. Тагын әле ул хәрбиләр өчен дисбеләр дә ясый. Бер партия әзерләп җибәргән инде. Эш барышы белән безнең төшерү төркемендә танышып кайтты. Һәр иртәдә кулына эш коралын алып, Назим Минхаҗев игелекле гамәлне башкара. Изге күңелле абзый хәрбиләргә дисбеләр ясый. Менә тизәбез, менә шулай берәү санап. Гади сәйләннән түгел табигый материаллар, урман чикләвеге, хөрмә җимеше тешләре Мәрьям ана арлыкларыннан тезә. Соңгыларын исә табу кыен, аларны Казан якларыннан махсус кайтарткан. Беренче энә белән тишеп утырдым мин һәрберсен. Авыр һәрберсен алып энә белән пассатиш белән нитеп этеп. Аннар уйлап чыгардым шушы шурупа верт белән. Менә шушы шурупа верт белән утырам инде рәхәт беләндереп. Беренче ясадым 100леләр 99 штуклына. Ул озын улы була инде диаметры. Аннары күчтем бөтенесендә 33леләргә. Дисбеләр төзү буенча Назим абыйның тәҗрибәсе бар. Ясаганнарын бүләк итә, Коръән ашларында ашатып калалар. 108 тәсбих ясап хәрбиләргә җибәргән инде. Хәзер тагын 100-ны тезгән. Материал булса ясаудан туктарга уйламыйм әле ди. Сугышчылардан килгән рәхмәт сүзләре тагын да рухланып эшләргә көч бирә аңа. Рәхмәт сүзләре ишеттем. Үзебезнең авылның WhatsApp-ка җибәрде. Назим абый әйберләрен килеп җитте. Шундый күңелем булды. Рәхмәт бик зур дип, менә шундый минем ишуда күңелне, дәртне күтәреп җибәрде. Ну, күзләремнән яшьләр чыкты. Шыкмай кечкенә булса да, авылда хәрбиләргә бик зур ярдәм җыела. Окоп шәмнәр ясыйлар, эчке киемнәр тегәләр, башка кирәк ярагын туплыйлар. Шушы көннәрдә генә тагын 200 мең сум акча җыеп тапшырырга да өлгергәннәр. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Мирный бистәсендә яшәүчеләрдә махсус хәрби операциядә булган егетләргә ярдәм итүдә берләште. Һәркем кулыннан килгәнчә булышырга тырыша. Бистә мәчетенә йөрүче хатын-кызлар хәрбиләргә җибәрү өчен токмачлар әзерлиләр. Илдәге хәлләргә битараф калмыйча, Мирный бистәсендәге мәчеткә йөрүчеләр дә игелекле эшкә кушылган. Әби апалар хәрбиләр өчен токмаш кисеп әзерли. Изге гамәлнең башында мәхәллә имамы тора.
Узган җомга да хәбәр иткән идем бабайларга да, аннан соң әбиләргә дә звон итеп, мәтән менә шулай давай итегез әле. Но әбиләр инде актив гына күтәреп алдылар. Менә хәзер инде Алла теләсә, бу безнең инде барып чыкты дисәк тә була. Менә коробкалар заказать иттек, упаковкалар, одноразовый упаковкаларга хәзерләп шулай итеп, аннары зуррак коробкаларга турып инде илтеп биребез Алла теләсә. Камырны бүген 100 йомыркадан басканнар. Өмәгә һәркем үзенең эш коралы, кирәкле азык-төлекләрен алып килгән. Аларның кулларына күзе ярмый, берсе җәя, икенчесе кисә, ә һәр кайсының күңелендә бер теләк. Башта өйдә эшләдек. Менә булай итеп коллективный итеп эшләгәчтең матуррак була, рәхәтрәк була, күңеллерәк була, күбрәк эшләнә дигән уй белән шушында килдек инде. Булдыралган хәтта күчкертергә инде Аллаһның рәхмәте белән җиңүне көтәбез. Һәркем игелекле гамәлгә кушылып үз өлешен кертергә ашыга. Өмәгә килә алмаучылар токмашны өендә кисеп китерә. Токмаш кисәбез, токмашны монда мәчеттә йөрүче хатын-кызларыбыз җыелыштылар, өйдә кисүчеләр дә бик күп, пенсионер әбиләр берсе дә тик ятмыйлар, ничек булса да ярдәм кулларын сузарга тырышалар. Менә безнең шушында күршедә генә 90 яшьлек әбиебез, ул 30 күкәйгә инде әзерләп бирде. Бердәм булып эшләгән изге гамәлнең нәтиҗәсе дә була. Мәчеткә йөрүчеләр һәр даим акчалата да ярдәм итәләр. Күңел җылысын кушып әзерләнгән ризыклар хәрбиләргә барып җитеп, аларны сөендерсен, көч бирсен иде. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Энергетик мәдәният сараенда Созвездие Йолдызлык Республика фестиваленең зона этабы узды. Зей, Түбән Кама, Сорман районнарыннан килгән яшь артистлар Зей сәхнәсендә үз сәләтен күрсәтте. Фестивальдән безнең репортаж. 2 көн дәвамында 3 районның сәләтле балаларын бер сәхнә берләштерде. Зейдә Созвездие Йолдызлык Республика фестиваленең зона туры Татарстан йолдызчыкларын барлады. Фестивальне тантаналы ачуда катнашучыларны башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев сәламләде. Ребята, хорошего вам выступления, чтобы сегодня вы на этой сцене продемонстрировали, как я уже говорил, все то, чему вы учились, чтобы ваши хореографы, ваши преподаватели получали истинное наслаждение от того, что вы будете делать на этой сцене. Вот когда вы выходите на эту сцену и сверкаете сокровищем своего таланта, в вас горит свет этой любви, ваших бабушек, дедушек, мам, пап, ваших педагогов, ваших одноклассников. Вы знаете, все зажигается светом и красотой. Зажигается? Зажигается. Кайсы җырлый, кайсы бии, ә сәхнәдә мөгъҗиза. Йолдызлык фестивале быел 24-нче тапкыр үткәрелә. Вокал-соло, вокал-ансамбльләр, хореография, конференц номинацияләре буенча нәни йолдызлар үз талантларын күрсәтте. И вместе с ней, вот туда, вместе с ней, ага, сюда, раз, два. Каприз бию ансамбле ел сайын яңадан яңа чыгышлары белән жюрины шаккаттыра. Быел да чарага зур тырышлык куеп әзерләнделәр. Ямлы костюмнары, мәгънәле биюләре белән тамашачыны сокландырдылар. Талантлы биючеләр бу фестивальдә дә җиңүчеләр рәтендә. Мирный дом приснится, не смотрите так, сестрицы, верю, их спасете птицы. Берсеннән-берсе талантлы айрым башкаручыларның җыр һәм бию коллективларының чыгышларын таләпчән жюри бәяләде. Концерт номерларын нәфис осталар игълан итеп үз осталыкларын күрсәттеләр. Үз номинацияләрендә иң яхшы дип сайланганнар гала концертта чыгыш ясаячак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Шуның белән бүгенге хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.